Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Чаллыда 4 яшьлек кыз белән бәхетсезлек очрагы булган, моның сәбәбе нидә? Бюджет бүлү бәлик булмаганнар эшләре буенча район комиссияләре составын яңарту, шәһәр советы депутаты вәкаләтләрен туктату. Чаллыда шәһәр советының 7-нче утырышы узды. Чаллыда 4 яшьлек кыз белән бәхетсезлек очрагы булган. Әти-әнисе белән бергә ул тротуар буйлап барганда ниндидер мизгелдә ачык чокырга егыла. Ул баш мие җәрәхәте алган. Зыян күрүченең әти-әнисе сүзләренчә, чокыр берни белән дә киртәләнмәгән. Конструкция өлешчә җимерелгән. Гадәттән тыш хәл урынында безнең төшерү төркемендә булды. Сейчас ребенок, естественно, плачет, потому что у нее все болит. Әнисе сабый янынан бер адымга да китми. Хәзер 4 яшьлек кыз республика хастаханәсендә ята, онда ана санавиация белән китергәннәр. Мы своим ходом с мужем поехали на своей машине в БСМП. Там ей оказали помощь, после чего ее перевели в реанимацию. Она лежала в реанимации. И 4 числа нас перевезли на вертолете в Казанскую ДРКБ. В нейрохирургическое отделение ДРКБ был госпитализирован ребенок с черепно-мозговой травмой после падения с 2-метровой высоты. На данный момент состояние средней степени тяжести, сознание ясное. Специалистами больницы оказывается вся необходимая медицинская помощь. Дочка у меня уже плачет. Вчера плакала, говорит, мама, я не хотела так падать, я домой хочу. Рөстәм Азизов үзе дә вакыйгаларны искә төшергәндә күз яшьләрен чак кына тыеп тора. Ул көнне кыз әнисе һәм әтисе белән бергә була. Алар Яңа шәһәрнең 7-нче комплексындагы сәүдә үзәкләренең берсе буйлап тротуар буйлап барганда, барысы да санаулы секунд эчендә булган. Ул хатынының кычкырганын ишетә һәм чокырда ятучы кызын күрә. Бирдә бернинди киртәләр дә булмаган. Буквально вот такая высота кирпича, то есть, скорее всего, просто ножкой задела и просто кубарем туда. Но жена говорит, что она сальто сделала, потому что дочка сама говорит, я крутилась. То есть она сделала сальто и ударилась с правой стороны головы, получается, вот этим местом. У нее вот здесь вот огромный скол, я говорю, да, трещина лобной кости. И один осколок упал и смотрит прямо в глаз. Они боятся вот этого, что он будет мешать глазу. Вот. Но не могут открыть глаз, потому что вся сторона заплыла у нее правая. Бәхетсезлек очрагыннан соң Рөстәм Азизов белән беркем дә элемтәгә кермәгән, гафу үтенмәгән. Мондый биеклектән егылып төшкән кызның нинди хәлдә булуын да белмәгәннәр. Гаилә гаеплеләр табылсын өчен гаделлеккә ирешергә тели. Моим доверителям написано заявление в Следственный комитет по факту произошедших событий, где одним из вопросов стоит все-таки разграничить зону ответственности, да, кто является ответственным лицом за данное техническое состояние здания. Кроме того, за отсутствие каких-либо ограждающих элементов, которые предусмотрены федеральным законодательством. Тикшерүне шулай ук прокуратура хезмәткәрләре дә үткәрә. Выясняет все причины, а также обстоятельства произошедшего. Действиям ответственных лиц надзорным ведомством будет дана правовая оценка. И при наличии к тому основания будут меры прокурорского реагирования. Ход процессуальной проверки, проводимый по данному факту, также взят на контроль прокурором города. Гаилә өчен хәзер иң мөһиме кызларның тизрәк терелүе һәм яңадан көлә шатлана башлавы һәм әлбәттә башкаларның зыян күрмәүе мөһим. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бюджет бүлү бәлик булмаганнар эшләре буенча район комиссияләре составын яңарту, конфессияара һәм милләтара мөнәсәбәтләр, шәһәр советы депутаты вәкаләтләрен туктату. Бу һәм башка темалар буенча бүген шәһәр советының 7-нче утырышында фикер алыштылар. Барысы турында да тәртип буенча алдагы материалда сөйләрбез. Шәһәр советы утырышын шәһәр мэры СВО темасына битараф булмаган һәм бөтен көчләре белән гуманитар ярдәм җыюда һәм җибәрүдә ярдәм иткән барлык депутатларга һәм эшмәкәрләргә рәхмәт сүзләре белән башлады. Регулярно город Набережные Челны, предприятия, организации, учреждения, в первую очередь, конечно, публичное акционерное общество КАМАЗ, оказывают и будут оказывать поддержку нашим военнослужащим. Это наш человеческий, профессиональный и моральный долг. И мы его вместе с вами будем выполнять столько, сколько необходимо. Шәһәр советы көн тәртибендәге мәсьәләләрнең берсе 2025 елда шәһәр бюджеты үтәлешен карау булды.
По итогам 2025 года в бюджет города поступили доходы в сумме 25 миллиардов 148 миллионов рублей. Boshqarma komitetining o'z kirimlari 1 milliard 700 million so'mga ortgan. Bu planli ko'rsatkichlardan 21%ga ortiqroq. Слова благодарности нашим трудовым коллективам, руководителям предприятий, организаций, учреждений, нашему родному КАМАЗу, предприятиям малого и среднего бизнеса. Они сегодня формируют 35% доходов местного бюджета. В сфере малого и среднего бизнеса работает 114 тысяч человек. По численности это, если сравнивать, 3 коллектива КАМАЗа. Esingizga tushirib olingan akchalarni shahar madaniyat өлкәсенә oz kirimli oilalardagi bolalarga, SVOda qatnashuvchilarga yordam etугә юнәлтелә. Әлеге чаралар ярдәмендә шәһәр пассажирлар йөртү белән бәйле мәсьәләләр дә хәл ителә. Только за счет дополнительных доходов мы с вами смогли профинансировать наш общественный транспорт. Приятно, конечно, посмотреть на большие автобусы, но тем не менее вы знаете, что 1 221 000 000 рублей мы направили за счет дополнительных доходов на общественный транспорт. Более 900 миллионов рублей – это дотация выпадающих доходов. Фактическая себестоимость перевозки пассажиров 80 рублей. Мы в прошлом году перевозили пассажира за 40 рублей. Шолда конфессияара һәм милләтара мөнәсәбәтләрнең торышы турындагы докладка да аерым тукталдылар. Шәһәр мэры чолга килүче мигрантлар белән шөгыльләнергә чакырды. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Шолда фонтаннар эшли башлады. Шәһәр халкы һәм шәһәр кунаклары рәхәтләнеп бу ял итү зоналарына йөриләр. Термометр күрсәткечләре 20 градустан да югарырак һава торышын күрсәтә. Нинди иҗтимагый киңлекләрдә фонтаннар кабызганнар, хәбәрчебез белеп кайтты. Энтузиастлар бульварында да, Шозатлык мәйданында һәм Яшьленинчылар бульварында да фонтаннарны кабызганнар. Когда на воду смотришь и вообще думаешь, такое спокойствие, какое-то спокойствие. Очень рада. Это действительно придает настроение, особенно перед праздниками. Это действительно оживляет, наверное, город и заставляет людей после зимы чувствовать себя получше, выходить на улицу. Поднимается действительно настроение, это здорово. Это вообще наше любимое место, площадь. Без фонтанов тут, конечно, немножко скучновато. Придают, естественно, летнее настроение, атмосферу. Һава торышы яхшырды, җылылык 20 градустан югарырак. Ләкин синоптиклар ял көннәренә су утырга мөмкин дип кисәтә. Прям захотелось искупаться, настроение такое классное появилось. Атмосфера какая-то уже другая становится, прям лето ощущается. Здесь, знаете, успокаивает как-то, сядешь, успокоишься, вода, шум, вот это все успокаивает. Очень хорошо, спасибо большое, то, что они есть. Габдулла Тукай яр буендагы тагын бер фонтан әлегә эшләми. Хәзерге вакытта фонтан комплексына капиталь ремонт ясала. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам һәм барыгызны да якынлашып килүче җиңү бәйрәме белән тәбрик итәм. Челны, встречай свежий улов прямо с Камчатки. Королевский лосось, красная икра, масляная. С 11 по 16 мая. ТЦ Грин, центральный вход, остановка Глобус. Лечение, протезирование, имплантация зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка» 52 27.